Моңарчы югалганнар да. Мин сорарга телим. Сора, дус. Клэрның батканын ничек белдең? Клэр! Беләсеңме, аның кычкырганын ишеттем. Син яшенне дә ишеттеңме? Мин Клэрны коткармадым, Чарли. Мин сине коткардым. Яшеннең түбәгә бәргәнен күргәч, ул сиңа тияр иде. Клэрның суда батканын аңлагач, син аны коткарганда батып үлдең. Мин 2 тапкыр сине коткарырга тырыштым, туган. Ләкин ни генә эшләсәм дә, син үләчәксең, Чарли. Син шашкансың, дус. Супермен планета тирәли күз ачып йомганчы әйләнә ала. Дус, гадел йөгерү оештырсаң, суп флеш артыннан тузан йотар. Ләкин ни өчен кырыш кеше мондый ярышка ризалашыр? Бәлки мәрхәмәт өчен? Ә флеш әлбәттә җиңәчәк, чөнки ул диварлар аша тибрәнеп чыга ала. Тибрәнеп. Супермен дивар белән нишләр иде икән? Беләсеңме, тишәргә ярамый. Пычарга ярамый, тишәргә ярамый. Бәлки башка чикләүләр кертерсең. Бәлки Суперменга берничә криптонитлы аяк... Шайтан... Чарли. Юк, көт, тимә. О, яраббым, әйдә сула, түз инде. Аны кайтарырга кирәк. Юк, аны коткар. Миннән булмый. Гафу ит, дус. Менә ул. Супермен планета тирәли күз ачып йомганчы. Сәлам. Чыбык кайда? Джек кисәткән теге гөмбәләрне ашадыңмы? Тыңла әле. Монда кумга күмелгән чыбык, кабель бар. Бу хакта беләсеңме? Син моны алдан күрдеңме? Кабель, аның кайда икәнен беләсеңме? Бу бик мөһим. Нигә? Супермен Чөнки кемдер килә.